7 малай, 3 кыз, әмма сүз хәзер герой ана турында түгел, рекорд куйган сыер турында бара. Сандугаш исемле әлеге сыер токтарга уйламый һәм 11-нче бузавын алып кайтырга җыена. Сандугаш янында карлагач сыерларның исемнәре генә түгел, биографияләре дә охшаш. Икесе дә рекордчы, икесенә бергә 20 бузау китергәннәр. Әмма Сандугашның тәҗрибәсе бераз зуррак. Тагын бер бузавы июльдә туар дип көтәләр. Аларны үз балаларыбыз шикелле яратып кына торабыз инде. Семья шелиннары шикелле. Шулпан Газизуллина сыерның холкын инде яттан белә. Фермада хезмәт куйган 23 елының 14-е Сандугаш янәшәсендә. Шуңа буа сыерның рационын яхшы белә. Анда bütün vitaminlar, premixlar барсы да кушылган, саламы, пешәне барсы да кушылган. Шуны бик тәмле итеп әзерләп кертәләр. Вакытында бирелгән азык, яхшы мөнәсәбәт, чиста торыр урын. Кирәк булса, массаж да ясыйлар. Сыерлар өчен бар шартлар да тудырылган. Вакытында bütün прививкалар, ветеринарный мероприятиялар, bütün эшләр барлар. Ошолар инде дөрес күләмдә, дөрес дәрәҗәдә ошатылса, әле Алла бирсә, киләчәктә дә монда сыерлар булыр дип үмитләнәбез. Кашан бузаулаган, ничә күп мәсәт биргән, bütün данлар шушы программада күренә. 2000 ярым сыерның bütün биографиясе әнә шулай компьютерда саклана. Әгәр Сандугаш кеше булып туган булса, бу мәгълүматлар арасында аның герой ана булуы да өстәлер иде мөгаен. Герой анага һәйкәл куюлары әлбәттә икеле, ни дисәң дә кеше түгел, сыер бит. Шулай да машина хәтле машинага һәйкәл куйганнар икән, рекорд куйган сыер. Нәрсәсе белән ким? Күкмара районыннан Райля Вәлиуллина, Данил Фиатов, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.